Бездә бүген театр, сезне театрга чакырам. Бездә бүген Лиана һәм Фәрхәт исемле егетләр, кызлар катнаша. Акыл батыл тапшыруының бүген махсус чыгарылышы һәм ул театрга багышланган. Сәлам, егетләр, кызлар. Исән. Сәлам. Әйдәгез, сезнең белән якыннанрак танышыйк. Мин Мөхәммәтгалиева Лиана Фәнис кызы. Казан театр училищесының икенче курс студенты. Күбесенчә төрле мәдәният белән кызыксынам. Нәрсә дигән сүз ул менә, төрле мәдәният белән кызыксыну? Аларның тарихы, үз тотышларын, хәрәкәтләрен, кешеләрне шул. Иң кызыклы мәдәният синеңчә кайда? Кореяда яки Япония или Китай. Менә бит ничек икән, ярый. Димәк, сине Азия илләре кызыксындыра күбрәк. Ярый, без синең белән таныштык, ә менә Фәрхәт безнең нинди егет икән? Мин Мөхәммәтҗанов Фәрхәт Илшат улы, мин Азнакайдан. Мин менә шулай ук театр училищесының икенче курсында укыйм. Шулай актер булырга уйладым да, актер булырга һаман уйлыйм. Максатыңа барасың. Әйе. Ни өчен сез менә шуны һөнәр сайладыгыз? Бу бит сезнең һөнәр сайладыгыз дигән сүзегез. Әгәр дә сез актер булырга укыйсыз икән, нәрсәсе белән җәлеп итте? Миңа сәхнәдә булу рәхәт, ниндидер дәрт бирә. Һаман сәхнәгә чыгасы килә, тамашачының шул энергиясен тоясы килә. Менә шуңа. Миңа, әйтәм, театрда эшләү дә рәхәт булыр дип уйлыйм. Мин кечкенәдән бирле шундый төрле ярышларда катнаштым һәм әнием дә минем шундый иҗади кеше һәм шуңа күрә мин дә үземне шунда күрдем. Ярый, без сезне аңладык, сезнең белән таныштык. Уеныбыз бик кызык булырга охшаган. Безнең бүген әзерләп куйган сорауларыбыз да нәкъ сезнең өлкәдән, ягъни театр турында. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Киттек. Шаян ТВ каналында Акыл батыл тапшыруын дәвам итәбез. Без бүген аның махсус чыгарылышын театрга багышладык. Лиана Фәрхәт белән беренче турыбызны башлыйбыз. Кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгыраячак. Һәр сорауга җавап варианты бирелгән. Сезгә шулай ук 0-дан алып 10-га кадәр баллар бирелгән һәм сез аларны шушы баллар ярдәмендә үзегезнең җавапларыгызны бәяли аласыз. Әгәр дә инде сезнең җавабыгыз дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була, юк икән инде балл гомуми исәптән алына. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Димәк, беренче сорауны укыйм, игътибарлы булыгыз. Беренче профессиональ татар театр труппасы. Шулай дип яңгырый безнең соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең. Ничә балл куясың? 7. 7 балл куя Фәрхәт. Ә Лиана? 10. Лиана инде бу сорауга төгәл җавап бирәм дип уйлыйм. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Нур, Йолдыз, Ширкәт, Сәйяр, Аң һәм Балкыш. Фәрхәт, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз. Беренче труппа Сәйяр труппасы. Ярый. Кабул иттем җавабыңны. Лиана, син? Минем уйлавымча, беренче профессиональ татар театр труппасы Сәйяр. Дөрес җавапны тыңлыйк. Чынлап та беренче профессиональ татар театры труппасы Сәйяр труппасы булган. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Җиңел сорау булды миңа калса. Әйе. Хәзерге киләсе соравыбыз бераз гына кыенрак. Игътибарлы булыгыз. Нәрсә? Сугыш? Менә сүнгән йолдызлар каян килеп чыкты? Юк, юк, мин сине җибәрмим. Син монда кал. Әйе, монда. Әйе. Дару. Колагыңа дару салырмын. Бу эзек кайсы драмадан? Шулай дип яңгырый соравыбыз. Лиана, бу очракта беренче булып син җавап бирәчәксең. Ничә балл куясың? 7. 7 баллны язабыз Лианага. Фәрхәт ничә балл куя? 10. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Галиәскар Камалның Банкрот әсәре, Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар әсәре, Туфан Миңнуллинның Әниләр һәм бәбиләр әсәре, Нәкый Исәнбәтнең Хуҗа Насретдин әсәре, Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр әсәре, Галиәскар Камалның Беренче театр. Әлеге өзек кайсы драмадан иде? Әлеге өзек Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар. әсәреннән. Син үз җавабың дөрес дип уйлыйсың. Әйе. Кабул иттем. Фәрхаттан сорыйбыз. Э, Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар әсәреннән. Җавабыгыз чыннан да дөрес. Бу өзек Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар әсәреннән иде. Афәрин. Дәвам итәбез. Өченче соравыбыз. Читек балтырына 49 мең сум акча чорнаган герой. Шулай дип яңгырый бу соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Фәрхат син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Җиде. 7 балл куя Фәрхат, Лиана 6. 6. Димәк, синдә бераз шикләр бар. Әйе. Ярый. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, читек балтырына 49 мең сум акчаны кайсы герой чорнаган икән? Җамали, Сираҗетдин, Хәмзә, Хәбибрахман, Хуҗа Насретдин, Вәли. Минемчә бу Хуҗа Насретдин. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Лиана, син ничек уйлыйсың? Минемчә ул Сираҗетдин. Та-та-дам, та-дам. Дөрес җавап, чыннан да Сираҗетдин үзенең балтырына 49 мең сум акча чорнаган. Ярый, шуның белән безнең беренче турыбыз ахырына якынлашты. Фәрхат безнең бераз гына балларын югалтты. Лиана безнең алга чыкты. Ә менә икенче турыбыз нинди нәтиҗәләр китерер, хәзер белербез. Икенче турга аяк атлыйбыз. Тапшыруыбызның икенче турын башлыйбыз. Бүген безнең кагыйдәләр бераз гына үзгә булачак. Беренче баганада сезгә әсәрләр язылачак, икенче баганада авторлар. Сезгә аларны үзара туры китерергә кирәк булачак. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Әйе. Ярый. Ләкин аңарчы әсәрләр турында сөйләшәбез икән, без сезнең яраткан драма әсәрләрен дә барлап алыйк. Мәсәлән, зарубежный классикадан миңа Бомаршеның Женитьба Фигаро дигән пьесасы ошый. Бу комедия. Әйе, бу комедия. Нәрсә белән ошый? Бик кызыклы туплап сөйләп биргән ул бер көннең тарихын. Миңа анда шул главный персонаж Фигаро ошый. Без аннан өзек куябыз шуңа. Син шул рольне уйныйсың. Әйе. Менә бит. Асылына төштек без моны. Минем яраткан пьеса ул Зәңгәр шәл. Кәрим Тинчурин. Әйе, Кәрим Тинчурин. Ярый, кабул иттем. Әйдәгез инде хәзер үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Беренче баганада авторлар язылган. Аларны укыйм. Кәрим Тинчурин, Туфан Миңнуллин, Галиәсгар Камал, Нәкый Исәнбәт, Гаяз Исхакый. Икенче баганада әсәрләр тәкъдим ителгән. Аларны укыйм. Бәхетсез егет, Хуҗа Насретдин, Зәңгәр шәл, Зөләйха, Әлдермештән Әлмәндәр. Бу сорауга беренче булып Лиана син җавап бирерсең. Ничә балл белән бәялисең? 10. Җиңел сорау дип кабул итә Лиана. Фәрхат ничә уйлый? 7. 7. Ә хәзер әйдәгез туры китерә башлыйбыз. Кәрим Тинчурин, Зәңгәр шәл. Дәвам итәбез. Туфан Миңнуллин, Әлдермештән Әлмәндәр. Галиәсгар Камал, Бәхетсез егет. Нәкый Исәнбәт, Зөләйха. Юк. Нәкый Исәнбәт, Хуҗа Насретдин. Гаяз Исхакый, Зөләйха. Без синең җавабыңны кабул иттек. Хаталарың бармы, юкмы икәнен Фәрхатның җавабын тыңлаганнан соң белербез. Тыңлыйбыз сине, Фәрхат. Мин астан башласам буламы? Ярый, каян башласаң да. Гаяз Исхакый, Зөләйха. Нәкый Исәнбәт, Хуҗа Насретдин. Галиәсгар Камал, Бәхетсез егет. Туфан Миңнуллин, Әлдермештән Әлмәндәр. Һәм Кәрим Тинчурин, Зәңгәр шәл. Ә хәзер әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Зәңгәр шәл әсәрен чыннан да Кәрим Тинчурин язган. Әлдермештән Әлмәндәр әсәре Туфан Миңнуллинныкы. Галиәсгар Камал Бәхетсез егет әсәрен язган. Нәкый Исәнбәт Хуҗа Насретдинне һәм Гаяз Исхакый Зөләйха әсәрен иҗат иткән. Чыннан да шулай. Афәрин, бик дөрес җавап бирдегез. Икенче турыбызга йомгак ясап шуны әйтергә була. Лиана безнең бик күпкә хәзер алга чыкты. Өченче турда сиңа, Фәрхат, бик тырышырга кирәк булачак. Дәвам итәбез. Әйдәгез, өченче турыбызны башлыйк. Кагыйдәләрне искә төшерәм. Шулай ук сезгә өч бирем әзерләп куелган. Һәр биремнең җавап вариантлары бар. Алар арасында кайсыдыр артык. Сезгә шул артык дөрес булмаган җавап вариантын сайларга кирәк булачак. Шулай ук балларны нольдән алып унга кадәр сайлап үзегез куясыз. Аңладыгызмы? Әйе. Алайса, әйдәгез, беренче биремгә күчик. Беренче бирем драматургия жанрлары дип атала. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Җиде. Синең яраткан саның җиде ахрысы. Минем яраткан сан җиде. Ярар, без моны аңладык. Лиана, ә син? Алты. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, боларның кайсысы артык икән? Трагедия, драма, комедия, трагикомедия, элегия, опера. Фәрхәт? Минемчә, элегия. Җавабыңны кабул иттем. Ә хәзер без Лиананың җавабын тыңлаячакбыз. Минем уйлавымча, ул опера. Опера драматургия жанрына керми дип саныйсың. Әйе. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Ә хәзер дөрес җавап вариантын тыңлыйбыз. Элегия чыннан да драматургия жанрына керми. Шушы җавапны сайларга кирәк иде. Икенче сорауны тыңлап карыйк. Галиәскәр Камал драмалары. Бу сорауга беренче булып Лианна җавап бирер. Ничә балл куясың? Алты. Фәрхәт, ә син? Җиде. Дәвам итәбез. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәхетсез егет, банкрот, уйнаш, бүләк өчен, бичара кыз, безнең шәһәр серләре. Бу әсәрләрнең кайсысы Галиәскәр Камалныкы? Минем уйлавымча, ул бичара кыз. Ни өчен? Чөнки аны Габдрахман Ильяси язган. Ярый, җавабын кабул иттем. Фәрхәт, ә син ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, бичара кыз, чөнки Галиәскәр Камалны язмаган, аны Габдрахман Ильяси язган. Һәм ул беренче сәхнәләштерелгән татар әсәре. Шулайрак. Әй, пьесасы. Сезнең җавабыгыз бик дөрес. Чыннан да бу сорауга бичара кыз дип җавап бирергә кирәк иде. Афәрин, дәвам итәбез. Өченче соравыбыз драмага хас сыйфатлар. Драмадан без ерак китә алмыйбыз ахрысы. Җавап вариантларын тәкъдим иткәнче, Фәрхәт, син ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңны? Җиде. Лиана, ә син? Җиде. Җидешәр балл уйнатабыз, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, драмага хас сыйфатлар. Сәхнә өчен языла. Икенче вариант конфликтка, каршылыкка корыла. Өченче вариант диалог һәм монологлар автор репликасы белән ныгытыла. Дүртенче вариант сурәтләү предметы булып кешенең уй-хисләре, кичерешләре тора. Бишенче вариант герой кайсы ягы беләндер башкалардан аерылып тора. Һәм соңгы вариант геройлар хәрәкәтләре, сөйләмнәре аша чагыла. Димәк, драмага хас. Сурәтләү предметы булып кешенең уй-хисләре, кичерешләре тора дигән вариант. Монда туры килми дип уйлыйсың? Туры килми. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Лиана, ә син ничек уйлыйсың? Минемчә, драмада кешенең уй-хисләре, кичерешләре күрен Сурәтләнми. Сурәтләмиләр. Ярый, кабул иттем. Чыннан да драмага башка сыйфатта барысы да хас, ә менә сурәтләү предметы булып кешенең уй-хисләре, кичерешләре тора варианты нәкъ шушы сорауга җавап булып тора. Афәрин, сез аңа бик дөрес җавап бирдегез. Шулай иттереп без өч турга йомгак ясыйбыз. Хәзер инде иң кызыклы дүртенче турыбызны башлыйбыз. Һәрберебез белән аерым-аерым уйнарбыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Актер тормышында иң мөһиме нәрсә? Ул персонажны, үз персонажны яхшырак өйрәнү, аның кичерешләрне, үз тотышларны, сөйләүне, йөрешләр, йөрешләрне үзеңә Якынлаштыру. Менә әсәрне укып кына геройны үзеңә шулай якынлаштырып күзаллап буламы? Әй, укып һәм аны үз аша үткәрергә кирәк. Менә шул үз аша үткәрү процессы ничек бара? Сез шуңа өйрәнәсез бит инде. Әйе. Синнән кечкенә генә мастер-класс. Укыйсың, үз геройга характеристика ясыйсың. Аның әти-әниләре кем булган, бабалары, нинди ан, әсәрдә аннан тыш нәрсәләр булган. Булганнарны, шуларны өйрәнеп инде. Өйрәнеп, әйе. Бөтенесеннән бергә бер фикергә киләсең. Ярый. Хәзер инде син фикерләреңне театр буенча, театрның тарихы буенча, хәзергесе буенча тупларсың. Чөнки мин сиңа 10 сорау әзерләп куйдым. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Җавап вариантлары инде бу очракта юк. Үзеңә уйларга кирәк булачак, яме? Әгәр дә инде кайсыдыр сорауга җавапны белмисең икән, белмим яки алга таба дип әйтерсең, яме? Һәр дөрес җавабың өчен сиңа бер балл куелачак. Син әзерме? Әзер. Киттек. Драма әсәрләрен яза торган язучы, пьесалар авторы. Драматург. Дөрес. Татар әдәбиятында беренче сәхнә әсәре. Бичара кыз. Әйе, нәкъ шулай. Казанда Кабан күле буенда нинди театр урнашкан? Галиәсгар Камал исемендәге театр. Дөрес. Кайсы пьеса героен әҗәл алмага килә? Белмим. Туфан Миңнуллин пьесасындагы авыл этенең исеме? Белмим. Акбай иде исеме. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Әлеге сүзләрне кем язган? Габдулла Тукай. Дөрес. Хатын-кызлардан беренче татар артисткасы. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская. Дөрес. Казандагы рус драма театры кем исемен йөртә? Качалов. Дөрес. Галиәсгар Камалның беренче театрында Хәмзә байның асравы. Биби. Дөрес. Ике яки берничә кешенең сөйләме? Монолог. Диалог. Дөрес. Җавапны кабул иттем. Син 8 сорауга дөп-дөрес итеп җавап бирдең. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Шулай да Авыл эте Акбай әсәрен бераз оныттым. Синең кумирың бармы? Үзем, үзем өчен кумир булырга тиеш. Шундый фикер йөртәм. Ә кемнән шулай да менә, кемгә карап өйрәнәсең, кем сине илһамландыра? Безнең окружение, бөтен мин менә Лианадан нәрсәләр ала алам, ул миннән нәрсәләр ала. Тагы менә шулай эш вакытында эшли-эшли, үзең дә сизмичә син нәрсәләр кешедән аласың. Шуңа мин, бәлки бардыр кеше, кумир, кумир дип әйтеп буламы аны, юкмы? Төрле актерларны карап, бер актерны әйтә алмыйм. Аңладым. Әйе. Ярар. Димәк, син үз-үзеңә кумир булырга тырышасың. Әйе, тырышам. Менә бүген безнең сорауларыбызга җавап бирә алырсыңмы, юкмы, хәзер белербез. 10 сорау әзерләп куйдык сиңа. Алар барысы да театр тарихына һәм театрның хәзерге көндәге булганына багышланган. Син әзерме? Әзер. Киттек. Драматургия әсәрләрен сәхнәдә уйнап күрсәтү сәнгате. Театр. Дөрес. Татар әдәбиятында икенче сәхнә әсәре. Рәдде бичара кыз. Әйе, Фатих Халидин әсәре. Әйе. Дөрес. Казандагы опера һәм балет театры кем исемен йөртә? Муса Җәлил. Дөрес. Булат кемгә зәңгәр шар бүләк итә? Сәрби. Юк, Мәйсәрәгә бүләк итә. Туфан Миңнуллин пьесасындагы хәйләкәр песи кем исемле? Бер, ике, өч, тәмле тамак исемле иде ул. Җавап булмады. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Әлеге сүзләрне кем язган? Габдулла Тукай. Дөрес. Татар театрының туган көне? 22 декабрь. Казандагы Татар дәүләт курчак театры ничек атала? Курчак театры. Курчак театры. Курчак театры дип атала. Юк, әкият дип атала. Әкият. Сүнгән йолдызлар драмасына Исмәгыйльнең сөйгәне кем? Сәрвәр. Дөрес. Бер кешенең сөйләме ничек атала? Монолог. Дөрес. Син безнең җиде сорауга җавап бирдең, кызганыч, Лиананы куып җитә алмадың. Лиана һәм Фәрхәт белән без бүгенге уеныбызга йомгак ясыйбыз. Чыннан да бик күңелле уен булды, минемчә. Сезгә киләчәктә бары тик уңышлар гына телибез. Сезне зур сәхнәдә күрергә насыйп булсын. Рәхмәт. Сау булыгыз. Минем уйлавымча, бер темага гына сайларга кирәк тапшыруны. Караучылар үзләренә яңа информация алалар һәм кызыксына алалар. Э, миңа күбесенчә дүртенче тур ошады, чөнки анда тиз-тиз җаваплар бирәсең дә, уйлап та торырга вакыт. Хәтта бар. Акыл батыл э, татарча фикер тупларга өйрәтә. Менә шул миңа ошады. Һәм э, төрле менә бүген театр тарихында булган моментларны, событиеларны искә төшердем. Ничектер рәхәт булып китте.